Габдулла Тукай китмибез. Кара йөзләр безне булмас эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда юк ирек, солтан җиренә кит диделәр. Китмибез безгә анда мондагыдан эш кыен. Мондагы 10 урынына ул җирдә 15 пион. Мондагы төслек тиранда һәм казаклар гаскәре камчылар шул иске камчы. Башкалык дип фәсләре. Анда бит бардыр хәзинәне талаучылар, шөкер. Аш мужиктан соң кисәкне тарткалаучы бар, шөкер. Без шүләрме? Үзебезне утка илтеп ник терик? Бу кызу җирдән чыгып тагын сәкәргә ник керик? Без күчәрбез. Тик иңелек күчсен безнең ахсарымыз. Һәм дә кайтсын монда үткән безнең агзарымыз. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш бу җиргә безне Тәңребез гайсы вәҗәл. Иң бөек максат безнең хөр мәмләкәт, хөр Русия. Тиз генә кузгалмыйбыз без, игъ рухы Русия. Ап-ачыктыр, бер җаваптыр. Сүздә түгел, басмада. Если лучше вам туда, сами пожалуйте, господа.